Юк, өченче урыннан башлыйк әле, өченче урыннан. Урын. Өченче урын безнең Әче миләш. Әче миләш ул кем микән инде ул? Менә хәзер беләбез инде. Мин, мин уйлаган кеше микән, юк микән? Мирвәз Миңнуллинның тәхәллүсе бар иде, Әче миләш. Сибгат абый әйтә бер, Әче миләш ясаган. Галиуллина Фәүзия, Сәйфетдиновна Фәүзия Солтан өченче Бик урын. көтелмәгән. Бик көтелмәгән. Үзе язды микән? Әйе. Шулай дип уйлаган идем. Юк, юк. Хәзер икенче урын Таңбатыр. Хәзер карыйбыз. Мин бөтенләй башка кеше, яшь кеше дип күз алдына китергән идем. Таңбатыр Әлфәт Мәгъсумович. Кем? Әлфәт Мәгъсумович Закирҗанов икенче урын. Һәм менә мине бик шатландырган ике рецензия белән катнашкан әдәби гурманны да карыйк инде. Кем икән ул әдәби гурман һәм аның көчлерәк эше Айгөл Әхмәтгалиева иҗатына караган иде. Ул Лилия Хөснетдинова булып чыкты. Бу инде билгеле. Чаллымы? Әйе, Чаллыдан. Комиссия әгъзалары һәм жюри әгъзалары конкурста катнаша алмый. Булган бит. Сез дә шуны тәкъдим итәсезме хәзер? Хәзер шулай була инде. Булган. Әнә Димәк, кайсы бу? Димәк, без өченче урынны алыштырабыз һәм Хәбир Ибраһим була инде. Өчне икегә Өченче күтәрдек, урынга. да? Әйе, өчне икегә күтәрәбез. Димәк, Әхмәт Закирҗановны ни кылган жюри булуның авырлыгын Ул монда без Икенче бит тапкыр инде инде. ул карарны кабул итәрлек, итәрлек жюри. Чын шигырь булды ул, әйме, чын шигырь. Әйе, әйе. Өч шигырь дигән. Өч шигырь дигән. Дә шулай микән, юк микән, ну менә Марат Әмирханов чыкканнан соң курка башладым инде фаразны әйтергә дә. Озирәк тә. Төркия була шулай. Актан сызбады юк. Ой, зирәк була. Әйтәм бит. Бу кайсы булды? Кош канатымы? Әйе. Ә сез беренче Ә мин беренче урынны ачтым, ялгыштым инде, яра. Яра, беренче урын булды, икенче урын Яңгура. Димәк, автор Төркиядән булды инде монысы. Әйе. Яшәү өчен. Ну, бу хикәясе Айзирәкнең күпкә көчле аның басылып чыккан китабы белән чагыштырганда да. Яңгура, Рәҗәп Бәдретдинов. Балтач. Әйе, Балтач. Ә, бездә чыкты бер роман. Ә, повесть таныймыз. Балтач. Һәм өченче урын, Авылда өченче яши. урын. Бер Әле хаҗда йөри ул. Талант ачылып, ачылып китте талант. Әйе, һәм Рәҗәпнең басылган әсәрләре белән чагыштырганда монысы икенче төрлерәк. Басылган әсәрләре дә әйбәт аның. Харисова Наилә Ясәви кызы. Әгерҗе. Теге юлы да Теге юлы алган да иде. Беренче алган иде. Беренче алган иде. Әйе. Наилә Харисова мәле? Әйе. Бар, өч күрә. Тугыз автордан бер авторны таныган идек без, конечно. Стилистик, стилистик, стилистик. Өченче урын. Уф. Так. Уфа. Вафин Мөнир. Мәхмүт Агаллы. Сәгадәт. Сәгадәт. Икенче урын. Менә үзе кызык инде, менә бу кем микән бу? Чамаламыйсыз да. Юк, болай, менә стиль буенча танып булмый. Булмый. Бик җиңел шагыйрь түгел микән әле? Тизрәк кис инде. Кулым калды бит. Син бит Кукмара. Аллам Алла. Кем бу? Гөлсәрия Басыйрова. Гөлсәрия Басыйрова. Эшкә монда. Юк. Билгеле абый. Шагыйрьләр, Билгесез кешеләр чыккан. татар поэзиясе. Безнең Марат Әмирхановтан ким булмады бу. Шикелдән әйттеләр инде. Юк, без Кобогылның кем икәнен беләбез инде, аның стиле. Ярый, яңа автор ачу күңелле. Әйе. Повесть укыган икән. Юк, Повестьны риза түгел. Үзе язган микән дип шикләнә башладым мин. Кайсы шагыйрь? Кирәк түгел микән? Гөлсәрия Басыйрова. Кем шунда түгел. Ләис Зөлкарнай. Так, өченче урын Алмачуар, менә өченче урын. Менә үзең ач. Менә Айбүләк. Беренче Айбүләк, ә, Айбүләк. Өченче урын Беренче Алмачуар. урын, Өченче аха, урын Алмачуар. өченче урын, аха. Ә, басма тоже шундый әйбәт әйбер. Әтисе белән әнисе аерылышып, әнисе белән яшәп, әтисе ярата, ләкин якын килә алмый Илсөя балага. Александрова. Шундый. Кем? Илсөя Александрова. Илсөя Александрова, икенче урын Алмаз Гали. Басма монда әтисенең күңеленә басма дип алып дигән. Басма салып куя Басма әтисе. салып. Шуннан йөрсен өчен. Кыз кызның күңеленә әтисе салган басма. Гөләндәм Галиева. Гөләндәм Түбән Кама. Галиева. Кем кем ул? Түбән Кама дигән. Бигәме? Бер ишкән кеше түгел бит. Әйе. Каян дисез? Түбән Түбән Кама. Кама. Хәлилова име? Галиева. Ой, Галиева. Галиева. Кукмарада туган дигән, әйеме? Гөләндәм Галиева. Ишкән юк. Барда туганны аның мөһим. Кайда яшәгән түгел. Әйбәт нәтиҗә. Син Актаныш түгел. Беренче урындагы хикәя әйбәт иде ул. Ләлә Ләлә Гыймадиева. Ага, nasıl инде? Чалу түгел. Бу менә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әгәр хәерле сәгатьтә. Фараз бар монда не хәлил? Бурда Бар документальный минем фараз. Аша педагогия училищесының Әйе, әйе. остазлары. Әйе. Турында име? Әйе, Әйе, һәм Сәләй инде Вагыйсов һәм Рәмзия Вәлитова язмышы. Аның буенча безнең менә Гүзәл Әдһәмованың повесте чыккан иде, ләкин бу икенче төрле әсәр. Әйе. Кем бу? Бик тәэсирле. Лилия Фәиз кызы Гыйбадуллина. О, Сираева. Гыйбадуллина булды бу. Ярдәм итәрсездер. Икенче урын. Әллә чыгып. Буларны без җыеп барып шулай име аннары бер Әйе, ярыгы. әйе. Әллә чы татар малае. Так, монысы да моның бик Әйе, бик кызыклы гаҗәп, шәһәр, бик гаҗәп, бик современный әсәр. кеше. Безнең әдәбият өчен Да. бик яңа әйбер бу. Безнең әдәбиятта мондый әсәр юк. Яшьләрне Бармы? әдәбиятка Әйе, китерү юлы әйе. түгел микән? Әйе, әйе. Бәлки яшь кеше түгелдер. Менә кем белә, Ну, менә тарихны да бик яхшы мин белә. өченче урынны олы кеше дип ир-ат дип уйлаган идем. Электр булмый бит. Мин каушыйм бит, егетләр, беренче тапкыр каушата бит ул. Ул катлаулы чыннан да, монда файларның гаебе юк. Бу инде. Алмый. Мин кисермен дип куркам дигәндә. Аңлап булмый моны. Нәләр ясаганда, нәләр? Ничә кеше бар яшь бу? Яшь кеше дип әйттегезме? Әйе. Юк, бу тарихны да белгән. Туган елын әйтәм, 1933 елның 22 апреле. Да. Марат Әмирханов. Тарихны да потому что бик яхшы белә. Шаккаткыч әйберләр. 91 белән бара. Гаҗәеп әйберләр килеп чыга бит әле монда. Беренче урын буенча фараз юкмы? Шулай ук. Ну, монысы да Актаныш булса иде. Хәзер фараз әйтергә дә куркам инде. Белмим инде. Марат, Марат дигән фараз бар иде. Әлеге дә баягы шом. Әлеге дә баягы шом. Ну, монысы ни инде, бик, бик каләм остасы, Әйе, психолог, әйе. бик көчле. Монда я Марат Кәбиров, я Зөфәр Бәлки, Хәким дигән бәлкидер, бәлкидер. әйе, ни генә фараз гына була Марат инде. Кәбировмы? Гыймалтдинов Фирдүс Салихович. О, Ну, Хикәядә беренче урынга 100 мең, икенче урынга 75 мең, Әйтәм бит, өченче Галимҗан урынга Гыйльманов бу. Өченче урынмы? Өченче урын Галимҗан Гыйльманов. Китап нәшрияты Чамалаган идем инде мин аны ул икәнен. Икенче. Икенче урын Хәйер. Китап нәшрияты жюриларын кертмәскә кирәк дими. Чөнки кайсы конкурска булса китап нәшрияты генә дими. Роберт Миңнуллин исемендә конкурста быел өченче дә китап нәшриятында Әйе өченче. шул. Монда нинди хикмәт бар инде, бармы? Лилия Фәттахова. Иншалла. Хәзер монысы кем микән? X, Y, Z. Уйлаган идем аны Башкортстанныкы бу точно шул түгел микән дип Фатыйма Гыйльметдинова. Фатыйма Гыйльметдинова. Ул узган елда ялгышмасам, Әйе. Бездә дә Узган елда урын алды ул. язылган текст. Шуннан башлыйк. Әйе. Шуннан башлыйк. Мустатун Турый, белән башлыйбыз. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кемне шул хәл ятладыгыз икән сез? Карагыз әле. О, баягы ачылды әле бу. Бу өстәлдә дә көтеп куйган ат икән. Нәкъ шулай дип берәү ачылды инде бүген. Менә шуны көткән. Әйе, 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 әйе. Ой. Ай, бик каты яшәгән. Ай, ай, ай. Оештыру комитетына шанс юк. Марат Әмирханов кына булмасын. Әйе. Гүзәл Шакирова Гүзәл Әдһәм кызы. Гүзәл Шакирова. Гүзәл Әдһәм. Гүзәл Әдһәм. Давай. Дүртенче урынга теге куйдым. Икенче урында. Так, юк әле, өченче урын тагын берсе бар әле. Тимерәй. Тимерәй, Тимерәй бар. Аны чакыра белмәгән була Тимерәй. Алар. Юк. Әй, әй, әй дигән шундый. Так. Ох, Лилия Сираева. Чаллы Лилия Сираева. Все-таки шулай. Мин Кукмара Тагын Лилия. Тукта Лилия Сираева алды түгел соң бүген. Монысы зурлар өчен иде. Монысы балалар Ул өчен. ничек өченче урын? Ә, безнең положениедә икенче дә алды. Ярый, ярый, ул бит төрле номинация. Күңелегездә килде, поэзия бар. Лилия аркасында да әйтеп бит инде. Нигезендә. Монысы Сираева. Әйе, Сираева. Сираева монысы. Ай, ай, так. Икенче урын. Миллионер. Миллионер. Кем икән ул? Миллионер мәче. Белмибез. Гүзәл шуны чамаламыйсыз инде. Менә мин чамаламадым. Байрак дигән. Марат Кабиров. Марат Кабиров. Марат Кабиров. А. Марат Кабиров. Марат Кабиров повесть язмады микән зурлар өчен быел? Беренче урын булдымы инде? Беренче урын. Без андый малай, без андый малай түгел. Булырга тырыша идек. Монда әллә ничә атамасы бар. Әйтмим. А? Нәрсә дип әйтәм? Айгөл Әхмәтгалиева. Әхмәтгалиева узган ел җиңмәде бугай монда.